Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Шәкмәсен юбилей концертларыгыз узды. Сезне котлыйм. Шундай тормыштагы бер этап белән һәм менә шушы концертлардан соң нинди хисләр кичерәсез менә теге бушанып калган шикелле түгелме? Бик узак әзерләндек дип әйтеп булмый. Шулай да узак көттек. Ел сентябрьдан башлап 3 мартка кадәр гел көтү белән яшәдек. Шушы юбилей нәрсә булыр дип, чөнки бу минем иҗади юлымда бу беренче бер билгеләү датасы инде. Әйтеп узымча, инде бу әле ни зур мөһим дата түгел, бары тик бер никадәрдер бер тәҗрибә туплап, шуңа киләчәккә яңа үрләр, яңа максатлар куеп, тагы да бер икенче этапны башлап җибәрү дип. Һәм инде концертларыбыз, Аллага шөкер, бик әйбәт узды. Тулы заллар белән, мөһиме шатландырганы шул, хәтта Мәскәүдә дә зур затлы концертлар залында тамашачыларның тутырып килүе шатландырды. Һәм мөһиме шул, безнең халык җырларына, Илһам абыйның репертуарындагы җырга аяк басып Мәскәү тамашачысы алкышлаулары күңелемдә калды. Һәм инде бу концертларның үтеп киткәч, әлбәттә, никадәрдер бер бушлык булды. Шулай да безнең гастрольләр Мәскәүдән кайту белән 1-2 көннән соң гастрольләр башланып китте. Шуңа күрә инде бу хисләр узакка бармады дип әйтәсем килә. Икенче эшкә күчтек тиз арада. Һәм инде форсаттан файдаланып бөтен тамашачыларыма рәхмәт әйтәсем. Һәм инде өстән бер зур таш төшкән кебек тә булды. Икенче ташка ничә елга әзерләнә башлый? Менә быелгы юбилей программасына килгәндә, безнең бөтен ничәдер еллар буе бөтендә үз алды эшләгәч, үзебезнең графигыбыз бар. Нинди шәһәрдә, кайсы көнне, нинди айда куелган графигыбыз төзелеп килде. Һәм инде бу елны юбилей программа аркасында безнең бөтен график режимнарыбыз таркалды. Һәм инде шуның белән бәйле быелгы безнең менә гастрольләр йөрү шуның белән әзрәк ниндидер авырлыклар килеп чыкты. Киләчәккә шундый уйларым башка килде. Ни өчен кирәк микән инде бу юбилейлар дигән сорау туды үземдә инде. Шуңа күрә бик күп булмаса да, иң мөһим даталарны инде ул юбилей даталарын гына билгеләп узарга алай бирсә уйлыйбыз. Сез барып калган шәһәрләр калды инде булсаймы? Алай түгел, әмма дә ләкин менә кайсыдыр шәһәргә, әйтик, 1000 зал кешелек залларда без, ягъни яки понедельник, вторник кебек көннәрдә концертлар куярга туры килде. Әмма ләкин теге узган елларны суббота халыкка уңайлы көннәр булмады бу елны. Шуның белән графигыбыз бозылды. Менә сез үзегездә Башкортстаннан, менә бездә ул теге еш күтәрелә торган әйбер, безнең бөтен теге җырчылар Башкортстаннан ди. Ничек шулай ул? Анда кеше икенче халык икенче менә сез ничек уйлыйсыз? Әллә андагы бөтен кеше монда киләме? Монда шатлар уңайрак булу сәбәплеме? Белмим, мин алай дип әйтмәс идем. Безнең татар эстрадасына килгәндә, Татарстан артистларына килгәндә, мин бик яратып тыңлыйм һәм бәләк чактан ук Башкортстанда үскәндә яратып тыңладым Зәйнәп апа Фәрхетдинованы. Шулай ук студент елларда музыка училищесында, сәнгать академиясында укыганда мин бик яратып тыңлыйдым Раяз Фасиховның җырларын. Илһам абыйлар турында әйтеп тә торасы юк, әлбәттә ул бөтен илдәге татар, башкорт халкы өчен эталон булган җырчылар инде. Әмма дә ләкин менә Татарстанның үзенең дә шушындый дәрәҗәле, мәртәбәле җырчылары бар, Аллага шөкер. Башкортстанга килгәндә инде менә мин шуны гына чагыштырып әйтәм, мин горурланам үземнең туган ягым белән. Анда туып үскәнемә. Чөнки бөтен
Рәсәйне, гомумән Рәсәйне түгел, чит илгә чыккансак та, Рәсәй ичендә генә Башкортстанның табигаты да аның бик нык матур. Чагыштырырлык түгел, әлбәттә. Менә безнең әле генә Башкортстанда башкортларның үзәге дисәм дә була, Баймак районында концертыбыз узды. Һәм тамашачылар миннән анда башкорт халык җырын җырлавын сорадылар. Менә шул җырны мин әлбәттә моныңча да башкарган булды. Әмма дә ләкин Баймакта башкортлар үзәгендә башкорт халык җырлавы минем өчен ниндидер уңайсызлыклар тудырды. Ни өчен дисәгез, чөнки андагы тамашачыларның һәрбер икесе башкорт халык җырын гомумән гади генә җырны түгел, именно авыр, катлаулы җырларны җиренә җиткереп, бала чактан ук менталитлары шундый аларның менә җырлап җибәрергә мөмкиннәр. Һәм инде менә шуның белән дә бәлкидер Башкортстанда җырчылар бала чактан ук затлы җырлар белән, авыр җырлар белән сузып җырлана торган үзләренең үзенә булган хас җырларын онытмыйлар. Шуның белән үсәләр. Бәлки шуңадыр да инде. Менә аңа чагыштырып карасак, мәсәлән, Татарстандагы авылны һәм сезнең авылны сездә күбрәк җырлый аласың. Безнең авыл, Карамалгы Бәйулы, ул Баулы белән безнең авыл бер 50 чакрым гына. Шуңа күрә безнең авыл Татарстандагы авыл белән бер нәрсәдән дә ләкин аерылмыйдыр. Әмма дә ләкин бу Баймак яклары, ул башка як. Һәм инде андагы халык башка төрле. Андагы халык белән безнең авылдагы халыкны чагыштырып, бездә бала чактан ук халык җырын җырлап үскән кешеләр юк дисәм дә була. Теге яшерен батырын түгел, гомумән Башкортстанның без үскән якларында күп авылларда шулайдыр дип әйтәсем килә. Теге әмма дә ләкин менә төп башкорт авылларында менә шушындый гадәти бер табигый әйбер сакланып калган. Менә шушы үзебез әйтәбез бит, үзебезгә генә хас булган бер традицияларыбыз. Менә шушы аларның каннарына сеңеп үскән дип әйтәсем килә. Һәм икенчедән, миңа калса, мин бәләк чактан ук Татарстанга теге авыз ачып, телевизорлар карап, сокланып үстек. Бөтен җырчылар шушында бит инде. Салават абыйлар барсы да, менә кемгә карасак та, барсы да Казаннан. Һәм инде бәлки шушы омтылулар, хыяллар күп булгангадыр, бәлки бөтенесе Казанга тартыладыр, шуңа күрәдер дә инде. Сез күп йөрисез бит инде, бездә аны күрәбез моны чит төбәкләрдә, татар мәктәпләрдә юк кешеләр дип татарча укыдан да шикәш килә. Шулай да алар бөтенесе булмаса, күп кеше телне белмәсә дә концертка бара. Менә сез ничек уйлыйсыз, бу яктан ничек ролен бәяләр идегез татар эстрадасын? Сез менә ниндидер теге үзегезне берләштерүче кеше дип күрәсезме? Тагын нәрсә берләштерә ала? Мин бүгенге көндә залны җыя алам, шуның белән бәхетлемен дип уйлыйм. Бөтен Рәсәйнең зур шәһәрләрендә без концертлар куябыз. Һәм концертка әлбәттә татар гына түгел, урысы да килә башлады. Урыс кешеләр менеп, без бер сүз дә аңламыйбыз, әмма дә ләкин җыр тыңларга килдек дишүләр дә булгалый. Менә бар татар кешеләре күптәннән күчеп, шәһәргә күчеп, инде үз телен аңлыйлар, әмма дә ләкин сөйләшә белмиләр. Андый кешеләр дә байтак кына. Һәм менә без Оренбург шәһәрендә соңгы тапкыр күрешкәндә шундый әңгәмәгә туры килдек сөйләшергә. Андагы оештыручылар белән, концерт оештыручылар белән безнең мәктәпләрдә татар телен бетерделәр дигән. Бу әлбәттә миңа калса җырчының гына эше түгел, әлбәттә бу хөкүмәт ягыннан да каралырга тиеш, чөнки мәктәптә татар теле булырга тиеш, ул бик мөһим әйбер. Миңа калса, мин үзем шушы үзебезнең телне онытмас өчен бөтен шартларында
үтим, читтә йөрим дип әйтә алмыйм. Ул нәрсә белән? Ул әлбәттә безнең халык җырлары, ул безнең биюләр, ул безнең традициялар, үзебезнең халыкка гына булган үзебезнең юлыбыз бар, үзебезнең йөзебез бар. Безнең концертларда гына татар халкына хас булган әйберләрне бездә чагыла. Урыс артистлары белән аралашырга туры килә. Без сезне аңламыйбыз, сез ничек төрле жанрда җырлыйсыз, гомумән сәнгатьне алып барасыз. Сез эстрада гына түгел, поп музыка белән генә түгел, клубный музыка гына түгел, шансон гына түгел, гомумән барсы да бергә. Бездә народный да бар, фольклор да бар, шул ук да кирәксә рогы да бар, һәм этно да бар бездә барсы да. Чөнки артист кешесе, татар артисты не калса шундый булырга тиеш. Ул бар яклап та әзерләнгән профессионал җырчы булырга тиеш. Иң беренче чиратта. Ул безнең өчен бала чактан ук сеңеп үскән. Безнең Илһам абыйлар шундый булган, Әлфия апалар шундый булган. Алар бер жанрда гына җырлап йөргән җырчылар түгел әлбәттә. Халык җырын җырлый ала икән, эстрадасында җырлый, классикасында җырлый, калганында җырлый. Менә сезгә ияреп, сезнең концертларыгыздан күреп, кемдер татарча җырлый башлаган, татар телен өйрәнә башлаган шундый очраклар бармы? Күп. Ну, хәзер теге бер генә кешене әйтеп булмый, хәзер алар бик күбәйеп киттеләр. Гомумән урыс кешеләре татарча җырлый башлаулар, андый кешеләр дә. Гомумән татар телен онытып барган кешеләрдән мин татар җырын, сәнгатен, татар телен гомумән беләсем дә килми диючеләрнең дә арасында менә мин сезнең җырларыгызны гомумән татар телен белмәвенә оялам дигән диюче кешеләр дә булды, күп булды. Менә хәзер бит шушы җыр турында сөйләшсәк, бүтән кешенең дә уңышлы буласы киләдер инде, һәр җырчының да. Мин уңышлы буласы килми дигән кеше юктыр. Шулай да менә без бит концертны карыйбыз. Бу минем сүзем генә түгел бит инде. Теге җырның экранга куеп карашы вакытны карамасаң, мәсәлән, кем җырлаган да булса вакытны белмисең. Шул ук эшкәртелеш, шул ук тавыш, сүзләрдә инде шул бит теге истә кала торган түгел. Менә нәрсәгә шулай ул? Кеше үзен онытып алмыймы, әллә барыберме ул шундый товарга спрос бармы дип әйтик. Кызганычка каршы сез дөрес әйтәсез. Бүтән эстрада хәзер шундыйга нәрсәсе беләндер үз юлын, үз йөзен тапмаган артистлар бик күп. Беләләрме, белмиләрме, барсы да сәхнәгә менәргә тырышалар. Монда никадәрдер гафу итегез, тамашачының да гаебе бар, чөнки алар шушы дәрәҗәсез җырчыларга да алкышлап утырган тамашачылар да бар инде. Шуңа күрә без үзебезне тәрбиялибез. Халык юк бар нәрсәне хәзер аера белми, яхшыны әйбәттән аера белми, менә шунысы начар. Бу нәрсә калышта әйтә алмыйм, но менә җырларга килгәндә, мәгънәсез җырларга килгәндә, белемсез композиторлар, белемсез шагыйрьләр нык артып китте. Ул интернет пропагандасы белән бәйледер инде. Һәрбер яза белмәгән шагыйрь хәзер, гади генә аңлатканда, үзенең шигырьләрен чыгарып баса, анда рифма да юк, мәгънә дә юк. Укый башласаң, берәй-бер дә юк ул шигырьдә, әмма ләкин ул яза һәм Instagramга тыга, һәм инде икенче шул ук дәрәҗәдәге композитор, шул үзен композитор дигән кешесе эләктереп алып, шуңа көйдә язып куя берәр, тегеннән моннан алып, һәм өченчесе ул шундый дәрәҗәдәге берәр җырчы шул җырны аңламыйча алып җырлый да инде. Бүгенге көндә миңа көненә 10 җыр килә. Ул җырны сайлау әлбәттә бик авыр аларның арасында. Чөнки барсы да менә бер төсле кебек, мәгънәсез, шул урында күп инде, җырлар күп килә, информация күп килә. Шуңа күрә бәлки арасында елына шуна 1, 2, 3 әйбәт җырлар да килергә мөмкин. Бар, Аллага шөкер, арабызда профессионал композиторлар.
Зөлфәт Вәлиуллин деген Казанда, шунак Гүлназ Закирова деген миңа бик ошый, алар бик матур яза алалар. Бүгенге көндә профессионал композиторлар һәм инде мин алар белән минем заманда андый композиторлар булу белән мин ничектер горурланам да, шатланам да алар булу өчен. Монда күп нәрсә бәйле. Беренчедән, икенчедән элек худсовет булган, андый теге язучылар элек тә булгандыр инде ул, андый булыр булмас шагыйрьләр булыр булмас. Андый элек тә булгандыр миңа калса. Бары тик худсовет дигән әйбер ничектер саклап кала алган, менә барсы да сәхнәгә менә алмаган шул үзләренең товарлары белән дип уйлыйм. Худсовет дигән шундый бер фикер әйтеп була, менә безгә бер җырчы исемен бирде. Ул заманында худсоветта булганын әйтә. Ул әйтә, менә мине ди җырчы дип кертмәделәр ди. Худсоветка кергән дә инде аларны кертмәдем аннары ди. Ул шундый аның шундый хәле бар. Бар әлбәттә. Бүгенге көндә тамашачы үзе сайлый, нинди концертка барасың. Шундый заманда, шоу заманында яшибез. Һәм худсоветтагы худсовет сайлаган җырчыга бәлки тамашачылар концертка йөрмәс дә. Хәзер ансын әйтә алмыйм. Кирәк микән, юк микән. Әмма дә ләкин никадәрдер, ниндидер теге уйлаган кеше, уйлап эшләнгән ниндидер бер стратегия уйлап чыгарырга мөмкин. Әйтик, бер генә кешенең фикере түгел. Чыннан да җырның безнең халыкның элек-электән үк нәрсәсе белән аерылган, без рус эстрадасыннан, гомумән чит ил эстрадасыннан нәрсә белән аерабыз, безнең халык, безнең җырларның сәнгатьнең мәгънәсе бар һәм моңы бар, җаны бар дип әйтәсем килә. Менә шушы җанны югалтмасын өчен никадәрдер хөкүмәт тарафыннан да, никадәрдер худсоветта әлбәттә уйланып эшләнгән худсовет табылырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки бар кеше дә хәзер менә телефонда гына җырын яздырып, хәзер радиодан бирергә мөмкинчелек бар. Менә шушы булмасын иде. Хәтта теге бер 30% гына булса да иләктән үтсә, бик әйбәт булыр иде. Мәсәлән, кешенең җыры яңгырый башлауга, теге аның стиле икәнен белсен өчен нәрсәне нинди киңәш бирер идегез? Мәсәлән, яшь җырчыларга үзенең йөзе булсын өчен нишләргә кирәк? Бар бик буламан ди киңәш. Кешенең үз йөзен табыр өчен ул җиңелләрдән түгел. Асын миңа калса күпме кадәр үз йөзе булган җырчы да тамашачысын таба алмаска мөмкин. Монда шундай бер бар, Ходай Тәгаләнең ризалыгы да бар. Бер Амин дигән җырына туры килсә, иң гади җырчы авылдан әйбәт күренергә тиеш булган җырчы, ул әлбәттә үз юлын табачак. Бар киресенчә гомер буе укып, консерваториялар бетереп һәм алай да үз йөзе булса да, үз тавышы булса да, халыкның күңеленә керелмәгән җырчылар да бар. Алар бар, булган һәм булачак та андай әйбер. Монда бик зур бер әйбер бар, Ходай Тәгаләнең ризалыгы. Ул булмаса, гомумән миңа калса үз йөзеңне, менә минем йөзем, хәзер без уйлап чыгарабыз, димәк, берәр җырчы, аңа үз йөзен табабыз, аңа үз стилен табабыз, һәм инде менә тамашачылар тыңлагыз, бу тамашачылар кабул итте дигән сүз түгел. Ризалыкны ничек алабыз? Садака бирепме? Асын Ходай Тәгалә үзе бирә, бөтенесенә дә бирмәй. Кеше туганда ук ниндидер бер ни белән, максат белән туя бу дөньяга. Һәрбер кешенең үз җәзасы бар. Миңа калса, мин үземнең җәзамны аңлыйм, чөнки безнең үзебезнең моңа кадәр Илһам абыйлар алып калган, әйтик, өлкән буын артистларыбыз, җырчыларыбыз безгә кадәр җиткергәннәр, элек-электән калган традицияларыбызны, җырларыбызны, көйләребезне. Алар биргәннәр урта буын җырчыларыбызга. Алар
урта буын җырчыларыбыз безнең яшь буын җырчыларга җиткергән. Ә без яшь җырчылар аңардан баш тартабыз икән. Димәк, без ничек дип әйтим, гади генә әйткәндә, без үзебезнең илнең предательләре булып килеп чыгабыз. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклап алып калмасак, ул дөрес булмый. Һәрбер җырчының максаты булырга тиеш. Халык җыры ни өчен теге җырлыйсың килмәгәннән түгел, син аны обязан җырларга. Син үзеңнең телеңне, үзеңнең кем икәнеңне пропагандага өлешен кертергә тиешсең. Шушы милләт вәкиле буларак. Әйе, без бит менә мәсәлән, мин бит урыс булып тумам, мин татар булып тугам, тик томалга алай булып тумабыз, шуңа күрә бергәләп бары тик менә башта аңлап, ни өчен мен концертларда әйтүчеләр бик күп, ей, Ришат, син сузасың да, гел халык җырлары җырлыйсың, гел мондый җырлар җырлыйсың. Мин аны аңлап җырлыйм, ни өчен? Чөнки үзебезнең милләтнең киләчәген өчен кайгырам. Бу шундый глобаль максат инде. Төп максатларыбызның берсе. Әлбәттә, гел халык җыры гына да түгел. Әкренләп ниндидер яңалыкта кертәбез. Совсем теге элеккечә генә түгел, элеккене яңартып, яхшылап, җиренә җиткереп эшләргә тырышабыз. Менә төрле иҗади әһелләрнең үзләренең берлекләре бар, язучыларныкы да бар, рәссамнарныкы да бар. Алар арасында да шундый фикер каршылыгы булса да, ниндидер глобаль мәсьәләләрдә алар үзара берләшәләр. Менә эстрада җырчыларының андый берлекләре юк. Моны булдырырга мөмкинме, әллә анда каршылык көчлеме бик? Миңа калса, бу бик кирәк әйбер. Бик кирәк әйбер. Менә уйланырга туры килде әле. Чыннан да бөтен оешмаларда андай үзләренең группалары бар дип әйтик, ә безнең артистлар арасында чыннан да бу хәл юк. Күз алдыма китерсәм, бу бик файдага китер иде. Чөнки менә концерт графикларын гына алыйк. Бер шәһәргә, әйтик, Казанга бер ай эчендә 10 артист килеп керә. Һәм инде шушы 10 концерт үткәчтен, әйтик, 9 ай буе Казанда бер артист та юк. Һәм инде тамашачының да, мәсәлән, 9 артист арасыннан сайлауы авыррак туры килә. Һәм инде, әйтик, бүленеп, жайлап, 9 ай ел буе сезон, концерт сезонына кадәр бүленеп, жайлап эшләнсә, бу бик дөрес, бик файдалы булыр дип уйлыйм. Һәм инде күп менә шул ук безнең татар теленә килгәндә, үзебезнең эстрадага килгәндә күп мәсьәләләрне шешергә мөмкин булыр дип уйлыйм. Һәм безнең арада берәр авторитетлы кеше шушы оешманы оештыра алса, бик әйбәт булыр дип уйлыйм. Һәм инде безнең теге хөкүмәт тарафына да бәлки бер авторитетлы кеше безнең фикерләребезне җиткерер дип уйлыйм. Әйтик, андый кешене сайларга да була берәр. Кем әйтик, Зөфәр абый Хәйретдинов мәсәлән. Акыллы, күпне күргән җырчыбыз, бәлки менә шушыны оештырыр. Сүзгә җитәкли алыр идегезме? Мин белмим, теге юк дип әйтәлмим, әмма дә ләкин мин гастрольләрдә, мин кайтып кергән юк. Бу оешмада, монда Казанда торган берәр күбрәк төп шушы җирдә генә базирасы иткән берәр җырчы кирәктер дип. Ул менә мәсәлән сезнең арада сез җырчылар арасында килеп чыккан ниндидер конфликтларны да хәл итә алар. Әлбәттә. Бу бик әйбәт булыр иде. Чөнки эстрадабызда менә кызганыча каршы без мәсәлән урыс шәһәренә концертлар белән киләбез икән, анда татар милләтләре яши. Әмма дә ләкин без сыйфатлы концертлар залында концерт куя алмыйбыз. Без совет заманынан калган бер ремонт күрмәгән концерт залларында концерт куярга тиешбез, чөнки аның аренда бәясе күпкә түбәнрәк һәм безнең билетлар да урыс артистларының күп бәяләр түгел. Әлбәттә, менә шушы очракта безнең татар халкы нишләп андый затсыз
концертка яраклары уже чыккан залдарда концерт корга тиеш дигән мәсьәләләрне дә шишергә мөмкин булыр иде. Һәм менә концертларга килгәндә урыс артистлары, мәсәлән, алар затлы аппаратурада концерт куялар. Без ул аппаратураларны елга бер тапкыр гына күрә алабыз. Чөнки инде аңлыйбыз, ул финанс мәсьәләләре буенча без берничек тә менә гади җырчы үз көче белән генә аны булдыра алмый. Һәм шунысы оят, без менә мәсәлән шул техника булмау аркасында үзебезнең эстрадасының, мәсәлән, аранжировкасының дәрәҗәсен күтәрә алмыйбыз. Ул тотып карамыйча, мәсәлән, ярышларда берәсе безнең ВАЗ машинасы белән чаба, кемдер Феррари белән чаба, кем алдан киләсеннән соң билгеле бит инде. Шуңа күрә менә шушындый мәсьәләләрне дә бәлки теге арендага булса да, артистларга шушындый мөмкинчелек булса, әйтик, һәрбер шәһәрдә, Рәсәйдә бу мәсьәләне шишергә мөмкин бит инде. Хотя бы аренда белән генә дә ярдәм итсәләр, җырчыларга күпкә җиңелрәк булыр иде. Менә без бит инде Татарстан хөкүмәте, Конгресс безнең җирләрдә, мәсәлән, Сабантуйлар оештырасы. Менә шундый мәгънәдә әйтәсезме, шушы җыр. Алар бит инде шушы эшне оештыралар, Сабантуйны оештыралар. Шушы теге анда килештерү эшләре башкарыла бит инде, җирле хакимият. Шулай дип аңлыйм, шул теге килештерү эшләре баралар иде. Безнең татар халкы эшчән халык һәр вакытта да. Безнең җырчылар да эшчән, тырышлар, алар җырлый беләләр. Әмма дә ләкин, мәсәлән, яздыру сыйфаты, шул ук музыкаль инструментлар, чит илдәге музыкант килсә, аның баянын гына алыйк, баяның бәясе 2 миллионга кадәр. Безнең артистларның баяны, гади генә әйткәндә, 200-300 меңгә кредитка алып, шул баян белән уйнай бирәләр. Әлбәттә, аның аермасы бар. Ул уйнауда да, техника яклап та. Менә шушындый ничектер дөрес булмаган, неравный чагыштыру бара безнең арада. Шуңа күрә шундый мөмкинчелек булсын иде безнең артистларга да. Профессионал тавыш яздыру студиясе Мәскәүдә бәлки бераз студияда бардыр, но кем аңлаган аңлый, аңламаганы юк. Әмма дә ләкин безнең татар эстрадасында шушындый дәрәҗә күтәргән дисәк, бик дөрес булыр. Бездә генә шулаймы дисәң, менә минем дусларым бик күп, әйтик, алар Казахстан якларында, Үзбекстанда. Һәм инде аларның аранжировка сыйфатлары күпкә югарырак, һәм яздырма сыйфаты да күпкә югары безнекенә караганда. Шуңа күрә ничектер безнең эстрадында шул качествосы ягыннан да күтәрәсе килә. Чит илләр тыңласыннар безнең музыканы. Без аны тыңлата алмыйбыз, чөнки безнең андый инструментлар юк. Аларда ул мәсәлән сез әйтегез, Казахстан, Үзбәкстан, анда җирле мәдәният министрлыгы булышамы, ничек эшләнгән? Ансын белмим, ничек алай килеп чыккандыр, но гомумән сыйфат күпкә аерыла татар эстрадасы белән. Но шунда әйтәсе килә, никадәр гади генә безнең эстрадабызның уровене булса да, шул уровень лучше булсын, киресенчә булмаган булмасын түгел, киресенчә булсын, шундай булса да булсын диясем килә. Буны ничектер теге үскәрәк күтәреп булыр иде, мәсәлән, нидер берлек бу мәсьәләне күтәрә. Әлбәттә, менә без бәлки оешсак, шушы проблема, глобаль проблемаларыбызны күтәрә алыр идек. Концертлар буенча чит илдә дә без концертлар бәлки куярга мөмкинчелегебез булыр иде, берләшсәк. Мәсәлән, фестивальләр үткәрергә акча табалар, яздыру студиясе мировой уровеньда эшләсә. Менә үзгәреш җилегенә килгәндә, безнең шул ук чыгымнарын барыбызга да билгеле бит инде күпмәндә. Миңа калса, татар җыры андый булырга тиеш түгелдер. Миңа калса, менә татар җыры ул анда ниндидер моң булырга тиеш. Һәм үзебезнең татар халкының халык җырлары булырга тиеш. Татар халык ничек моныңча җырланган, менә шушының асылын югалтмыйча гына. Без менә
концертларны оештырганда һәрвакытта да режиссер проблемасына килеп төртеләбез. Һәм инде үзгәреш җилендә дә сизелә безнең милләт режиссеры түгел икәне. Һәм инде менә үзебезнең изюминканы, үзебезнең татар халкының йөзен югалту гомумән анда ул концертта чагылмый. Һәм шуның белән дәдер ничектер тыңлыйбыз, әйе, сыйфат бар, ниндидер оркестр белән, ни белән, әмма дә ләкин күңел теге тамагы туймаган кебек, күңеле булмаган кебек ничектер менә шу концерттан соң мин ниндидер борчуларым да бар. Сезгә тәкъдим итмәделәрме анда җырларга? Миңа юк, тәкъдим итмәделәр. Менә ул аның барлыкка килү тарихы да шулай бит. Аны бит менә нәкъ сез әйткәнчә президент әйтте, эстрада җырларының теге сыйфаты белән канәгать булмау сәбәпле тәкъдим итте бит бу ниндидер бәлки башкача эшләп карарга. Сәбәп шул ук бит башка. Монда менә минем концертларны оештырганда мин киттем Мәскәү режиссерларына эзләргә, алар белән сөйләшкәнем. Һәм бер акыллы режиссер әйтә, без сезнең милләтегезнең кешесе түгел, без сезнең нигезне аңлап бетерә алмыйбыз, бөтен нишкәлекләрен. Аны безнең арадагы кеше булырга тиеш. Менә кем шушында үскән, кем шушыны аңлый. Әлбәттә, урыс кешесенә монда сәгатьләр буе аңлатырга була, моңның нәрсә икән, ә татар кешесенә бер сүз белән генә аңлатырга була. Һәм тамашачылар сыйфат ул теге техник яклап кирәк әлбәттә, әмма дә ләкин безнең йөзек кашыбызны, безнең татар халкына булган үзебезнең юлыбыз булырга тиеш, үзебезнең кыйблабыз булырга тиеш. Һәм без урыслар кебек булырга тиеш түгелбез. Урыслар безнең кебек булырга тиеш түгел. Без шуның белән аерылабыз да инде. Һәм моңа кадәр Илһам абыйлар җиткергән икән бүгенге көнгә кадәр шушы дәрәҗәдә. Илһам абый астында мин бөтен өлкән буындагы җырчыларны әйтәсем килә инде. Хайдар абыйларның барысында. Һәм без шушы дәрәҗәдәге җырчыларны, җырларын гомумән безнең шушы бөтен багажны саклап калып, тагы да үстерергә тиешбез, тагын байытып кына җибәрергә тиешбез. Менә бар бит Таркан, төркчә җырлары, Әйе. французча, лизы. Алар бит дөнья дәрәҗәсенә күтәрелә. Татарча шулай чыга аламы дөнья дәрәҗәсенә татар җырын җырлап? Нишләп чыга алмасын? Татарча җырлап. Нишләп чыга алмасын? Чыгала, әлбәттә. Мин шуның белән генә бәйлим, үземнең андый максат бар. Әлбәттә, киң илгә таралу дигән. Әлбәттә, шул бер проблема килеп төртелә минем уйлауча. Ул без һаманда менә техника белән миңа калса, мин шәхсән үземә генә миңа кирәк сыйфатлы яздырма студиясе кирәк. Сыйфатлы музыкантлар кирәк миңа. Һәм киң мәгълүматкә таралырлык, әйтик, ул телеканал, майдан кирәк миңа. Кайда ничек чыгарга? Аның өчен әлбәттә минем үземнең генә бүгенге көндә менә иртәгә киттем дип, анда мине берсе дә кабул итми. Гомумән, мин үземнең менә юбилей концертыма монда чит Мәскәү турында гына сөйләү түгел, үзебезнең Татарстанга, гомумән Башкортстанга килгәндә дә менә Татарстандагы концертларыма мин чакыру билетлары белән килдем. Вакыт табып, хөрмәт итеп, үзебезнең Татарстандагы вәкилләребезне чакырдым концертка. Һәм инде мин ишек алдыннан да үтә алмадым. Минем чакырулар барып та җитмәгәндер бәлки. Бәлки аларга ул кирәк тә түгелдер дигән фикерләр туды. Шуны әз генә күңелемдә нәрсәдер булып та калды. Бу көннәргә Барсына да, бөтенесенә дә чакыру кагазларыннан кирдем, әмма ләкин тупса аша үтә алмадым. Мин алар белән теге вакытларын күп алмыйм инде, әлбәттә. Бер чакыру бәлки аларга да уйланырга кирәктер. Аларның үзләренә кирәкмәсә, безгә без нәрсә эшлибез инде. Соңында шулай бергә килеп әйтәбез инде, кемдер дәрәҗәле вәкил булырга тиеш. Һәм менә хәзер бит инде шундый сүз еш күтәрелә, бездә бит шәһәрдә яңалыклар булуны бар. Бар менә авыл яшьләре дип әйтик инде, авылдан шәһәргә киткән яшьләр, алар шушы барыбер теге элеккегечә авылча. Бар менә шәһәр татар яшьләре, алар мәсәлән шул
барлығы не қадар қорқыныш болып тұрса да қанша керектілер білмейлер Да, де тамамылар да әммалар қатар шешілген мүмкін. Міне сіз олар келемісіз концертқа? Sizin onlarga tәрбие етер сөзі бар ма? Mesela Татарша Хәзер теге шәһәр татары авыл татарынан бәлки әләнесез белән аерылмыйдыр. Чөнки авылга кайттым менә, яшьләр хәзер компьютер алдында утыралар. Аларга никадәрдер барыбер. Синең бу гомумән сәнгатеңме, татар телеңме? Bir künne Instagram'da bir interview alganlar, şunu bir kızıksınıp qaradım. Her birisinden soruyorlar, gerek mi ol? Ben halk jırları, ili gerek mi yana yöneliş mi? Aytik, klub stiline, bütün нәрсе butalı bitti bit hazır. Hem bir arasında bir iki kişi belki aytkandır, gerektir deyip. Ama da lakin kubisi, mana şuşu, bizning tatar tilin, Ama татар җырларын ничектер ялыбрак сөйләүләре. Һәм инде ул әлбәттә ул кешеләрне мин беләм. Алар инде билгеле блогерлар, ниләр, һәм инде шуңа әйтәсем килә. Менә бу ниндидер менә куркыну уятты күңелдә. Алар алдында мин, например, чыгыш ясаган булсам, миңа уңайсыз да булган булыр кебек. Киресенчә, шундый шәһәр балалары әйткән булсалар теге. Әлбәттә кирәк, яңасы да булсын, но төбендә халык җыры булырга тиеш дигән булсалар, әлбәттә ниндидер көч уяныр иде бәлки. Шуңа күрә әйтәсе килә, менә хәзер сәхнәдә бит гомумән банкет белән клубның чагылышлары сәхнәгә күчеп бара. Менә ничек тамашачылар шуны кабул итәләр, шуны ашыйлар, шуны күрәләр. Хәзер инде шоу заманы бит инде барсы да. Шуңа күрә нәрсә көтәргә дә белмисең, нәрсә әйтергә, яшьләргә әйтүем шул, үзебезнең телне, гомумән үзебезнең гореф-гадәтләребезне кирәк түгел дип саныйбыз икән, без милләт юкка чыккан дигән куркыну уяна. Саклап калып була, әлбәттә ул беренче чиракта җырчы өстендә, җырчы пропаганда. Без чөнки көндә халык белән аралашабыз, көндә концерт куябыз, көндә халык белән аралашабыз. Әлбәттә бу җырчыларның өстендә төп максат, әмма дә ләкин бу җырчы гына алып барамны, хөкүмәт тарафыннан да уйланган, берләшеп эшләнгән зур проект булырга тиеш. Менә җырчыларның Instagram турында сүз бар икән, менә хәзер бит җырчыларның теге кызыгы бетте микән инде җырчыны гадәти кеше итеп кабул итәбез, чөнки ул бөтен нәрсә эшләгәнен язып бара Instagramга. Нәрсә киенгән, нәрсә ашаган, кайчан өйләнәчәк, кайчан кияүгә чыгачак, кайчан баласы табачак, бөтен нәрсәсе бит. Әле кайбер җырчылар алар теге тамашачы белән талашып та утыра. Менә сез ничек уйлыйсыз, ниндидер аны җырчының теге ореолы югалмадымы, шундый теге сәхнән сихри дигән. Кирәкме ул инде булмы? Интернеттан баш тартып, бүгенге көндә менә иҗат итү минемчә күз алдына килми. Instagram минем өчен нидер информация кушагы, менә шуннан мин бөтен тамашачылар белән аралашырга мөмкинчелек күрәм. Гомумән теге әйтәләр, безоружие войну выиграть дигән кебегрәк. Бөтен илне яулап алырга мөмкин интернет аша гына. Менә шундый мөмкинчелек. Instagramда мин гел күзәтеп барам, нинди үземә өйрәнеп барам, һаман нәрсәдер аннан чыгарырга тырышам. Менә без Мәскәүдә Крокус-Сити холл залында концерт куйдык, һәм анда Мөслим Магомаев исеменә музей ачылган. Һәм инде мин шуларны төшереп, Instagramга тыгып, безнең Илһам абый Шакировның музейын ачып, концертлар залы исеменә ичендә шундый музей, концертка кеше килгәндә һәр вакытта музей аша үтә. Аның костюмнары, мәсәлән, ни өчен безгә дә алып итмәскә дигән чыгардым Instagramда бу фикерне. Һәм инде шунысы кызык,
андай бірні тамашашы қарамай һәм фикерлер язу бик аз булды. Керісінше бірәр юк бар әйбер төшереп, бірәр андай хәзер әйтәлмим, берәрсе фикер биеп тилереп биеп басып торган төшерсәң, анда шул кадәр фикер күп. Бірәр жыртық әйбер, анда кирәкмәгән әйбер, түбән әйбер, кирәкмәгән әйберне төшерсәң, анда фикер шул арта, просмотр да арта, лайк та арта. Менә шуңа ничектер күңелем борчылды да, әмма дә ләкин үземә ниндидер нәтиҗәләр ясап, аңлыйм Инстаграмда ниндирәк тамашачы утыра. Мен үземә ниндидер барыбер үзләштерү, үземә һаман ниндидер урок дип әйтәсем килә инде. Үзләштереп барам Инстаграмны. Шуңа күрә әле генә мин һаман да әле өйрәнәм, моны аңлап бетерә алмыйм әле пока. Менә ул фикердә эшләтелә бит ул профессиягә дә карайдыр инде, талантлы кешегә, талантлы яшь кешене күреп, аңа ярдәм итер өчен менә нәрсә кирәк? Андый инструментлар бармы бездә? Менә бездә мисал китерелә, мәсәлән, шул фестивальне башка төрле Иң беренче чиратта конкурслар кирәк, фестивальләр кирәк. Җырчы һәр вакытта үзен башка артистлар белән күреп, анда гел дә үсештә була. Мин үзем дә шуның аша үттем инде. Никадәрдер бер шушы конкурслардан соң бер әйтик, икенче этап, ул җырчы үзенең тамашачын гомумән репертуар дигән мәсьәләгә килеп ирләшә. Ул вакытта әлбәттә үзе генә хәл итә торган әйбер бар. Мөмкинчелек бар андай. Әмма дә ләкин өченче этап дип әйтик, анда мәсәлән, менә миңа шәхсән үземә зур проблемалар тудырды, ул техника яклап. Без гастрольләргә чыгып китә алмау, чөнки автобус кирәк, артистларны йөртергә кирәк, артистларга түләргә кирәк, аппаратура кирәк. Аппаратурларның бәясе нык кыйммәт, аның кырына якын килерлек түгел безнең чыгымнар белән. Һәм инде налогларын неләрен эшләп башсаң, артист өчен башлау нык авыр. Һәм менә шушы этапта никадәрдер хөкүмәт тарафыннан артистларга ярдәм булса, бу бик зур ярдәм булыр иде. Хотя бы аренда булса да, аппаратураны, автобусны арендага гына биреп торсалар да, ул зур ярдәм булыр иде. Мин чыкканда андый мөмкинчелек булмады, әмма дә ләкин менә рәхмәтемне әйтәсем килә. Рөстәм Нургаличка миңа фатир бүлеп бирделәр. Бер сабан туйдан соң, Ришат, син торыр урының бармысың дигәч, менә шушындый зур ярдәм суздылар. Рәхмәт аның өчен. Менә сезнең бездә күпчелек чыгарды мәхәббәт турында, аларның күпчелеге бәхетсез мәхәббәт турында. Менә сезнең ниндидер гимн булырлык җыр иҗат итәргә дигән теләгегез юкмы? Андый ынтылышлар бармы? Моның турында әлбәттә бар. Минем андый хыялым бар, әмма дә ләкин әлегә кадәр килеп чыкмады. Моның өчен өстендә мин эшлим, уйлыйм, һәм инде алай берсә килеп чыгардыр да, бәлки кем беләр. Менә репертуарга килгәндә, ул һәрбер җырчында зур проблемасыдыр. Аны шигыре көчле булса да, көйен тапмаска мөмкин. Көйе көчле булса, сүзләрен тапмаска мөмкин. Әмма дә ләкин менә шушы барсы да аранжировка, сүзләр, көй бергә туры килгән чакта, Ходаем амин дигән җырына туры килгән чакта, ул әлбәттә җырның тамашачы күңеленә кергә мөмкинчелеге бик зур. Әмма дә ләкин менә миндә андый җырларым юк пока, но шулай да киләчәккә уйланырга кирәктер дип уйлыйм. Менә былтыр татар теле дәресләренә бәйле мәсьәлә килеп чыккач, эстрада җырчыларын кайбер кешеләр тарафыннан шундый тәнкыйтьләр булды, алар бу мәсьәләдән читтә калдылар. Сез килешәсезме менә шундый тәнкыйть? Белмим, кемгә кагылыш. Гомумән менә мәсәлән, алар читтә калдылар, фикерләрен әйтмәделәр. Мин шәхсән үзем дә үз фикеремне әйтмәдем. Татар телен саклап калуда шушы митингларда катнашмадым. Әмма дә ләкин мин бөтен Россия буйлап үз эшемне татар халкының
пропаганда эшен алып баручыларның берсе, мин дип уйлыйм, чөнки үзебезнең әйтик җырларны, биюләрне, гореф-гадәтләрне көндә бөтен Россия нинди шәһәре булмасын, тамашачылар белән аралашкан артист һәм шуңа күрә мин шушы эштән читтә дип берничек тә үземне уйлыйм, хәтта киресенчә мин моны алып барам дип уйлыйм. Концертларда, хәтта менә спортта да пропаганда, и балалар белән без күрешәбез, очрашабыз мәктәпләрдә, концерт залларында дип әйтик, алар үзләре менә әле генә Магнитогорск шәһәрендә булдык, очрашу булды бит татар яшьләре белән. Мин татарча сөйләшәм проекты яшьләре килде. Күп шәһәрләрдә менә шушындый очрашулар була. Ижау шәһәрендә, Пермь якларында менә шушындый очрашулар бик күп була. Бездә әйтүдәге шундый сүз бар, югарыга карап, аска карап шикри, югарыга карап фикри дигән, менә сез төрле җирләрдә буласыз, без заманабыз инде татарчага, менә башка төбәкләр, башка милләтләр белән чагыштырганда татар эстрадасы ни хәлдә дип әйтергез? Башка төбәкләр белән чагыштырганда, Казанны мәсәлән чагыштырсак, яки менә бүтән эстрадалар белән чагыштырсак, Казан шәһәре Россия эчендә отдельный государство кебек. Үзенчә төзек бөтен яклап. Мәдәният йортларына килгәндә, күп мәдәният йортлары хәзер төзек эшләнгән, бөтен сыйфатлар күбесенчә үтәлгән. Нәрсә дип әйтим икән? Казан ул аерылып тора инде, әлбәттә. Монда җырчылар да бит саны күпкә, иң күбе монда, һәм инде Уфа белән чагыштырсак, мәсәлән, Уфаданың яртысы да юктыр дип уйлыйм. Именно Казанга барсы да омтыла. Шуңа күрә, әлбәттә, безнең арада гына инде, әлбәттә, татар сәнгате ул беренчеләрдән булып тора. Ил күләмендә чагыштырсаң инде, әлбәттә, ул желает лучшего дип әйтик. Сез матбугат укыйсызмы? Матбугат укыйм. Нәрсә ошамый? Нәрсә ошамый миңа? Барсы да ошый анда, теге оештыру ягыннан әйтәсең. Юк, менә мәкаләләр татар матбугаты шуны сезгә мәсәлән. Но кайбер чакта теге глобаль вопросларны күтәрәләр. Кайбер чакта бренди ашамлыкны рецептын тыгалар. Мәсәлән, бу миңа калса, либо глобаль проект булсын инде ул матбугат туры, либо инде ашамлыкка рецептлар чыгара торган бер проект булсын, шуңа күрә сайланырга кирәк. Мин карыйм кызык әйберләр шундый глобаль вопросларны. Татар матбугаты нәрсә җитми дип уйлыйсыз? Барсы да җитә, нормально все эшлиләр. Русныкы белән чагыштырганда. Шуңа әйткәндә, урысныкы белән чагыштыра алмыйм, чөнки мин урысныкын караганда юк. Әмма дә ләкин миңа үземә кызык, менә үзебезнең арада булган хәлләр. Һәм менә шуны берәр тәкъдим минем яктан булса, ул гомумән менә ниндидер глобаль проблемаларны шушында чыгару кирәктер дип уйлыйм, чөнки җырчыларына түгел, әмма дә ләкин менә әйтик, Казан шушындый матур, а Казанның читенә чыксаң, шулкадәр мусор күп. Шуларны, мәсәлән, шушындый пычратмау, табигатьне пычратмау дигән бер бүлекләр чыгарырга мөмкин бит инде, әлбәттә. Язмалар чыгарырга мөмкин, һәм шул вопросларны шишәргә мөмкин. Анда күп нәрсә инде. Миңа калса, ул җиренә җиткереп эшлим, миңа калса. Тамашачыларга нәрсә тамаша чыгарасыз үзегезнеке генә, гомумән татар тамашачылары нәрсәләр тәкъдим итәсез? Миңа калса, шушы темага килгәндә, татар теленә килгәндә, без чит илдән үк әлбәттә җилисә безнең якка, чөнки безнең милләтне берләштерергә тырышалар. Без барыбыз да татар, урыс, анда американецлар барыбыз да бер милләткә безне ясамакчы булалар бит инде. Бу Украинада гына менә яркий пример, шуның өчен безгә дә безнең милләтне без үзебезгә алып калабыз икән. Димәк,
безнең татар теле бетә икән, без аны кире кайтара алмыйбыз. Шуңа күрә һәрбер тамашачы, гомумән татар кешесе үзенең гаиләсендә мөһим итеп татарча үзенең баласы белән сөйләшергә тиеш һәм шул очракта гына безнең татар теле сакланып кала. Өйдә сөйләшмиләр икән, балалар урысча сөйләшә икән, кызганычка каршы. Менә минем апайларым, племянниклар дип әйтик, алар садикта урысча сөйләшәләр, воспитательнияләре урыс һәм урысча сөйләшәләр. Әйдә әти-әнисе татарча сөйләшә. Һәм балалар беләсе киләм, белмим, бары татарча сөйләшәләр. Урыс телендә беләләр, татар телендә беләләр. Бар шундый дусларым, авылда үскән, бергә үскән дусларым, аларның гаиләсендә урысча сөйләшәләр. Һәм балалары әлбәттә татарча ике сүз белә. Исәнмесез, саумысыз. Менә шушы хәл булмасын өчен үзебезнең телебезне саклап калыйк, чөнки үзебезнең телне саклап калмасак, безнең милләт тузанга гына әйләнә. Без аны югалтабыз һәм кирегә берничә дә кайтара алмаспыз. Шуңа күрә әлегә уйлап, киләчәктә бергә булыйк, бердәм булыйк, үзебезнең сәнгатьне дә, гомумән милләтебезне дә алга алып барыйк. Һәм сорау бирәсезгә сезгә менә нинди сорауны сезгә биргәннәр, шушы сорауны бирсәләр, җавап бирерләр инде. Уйланып йөргән сорау бармы? Уйлап та өлгерәлмим, бөтен сорауларын биреп баралар, Аллаһка шөкер. Гомумән андый сорауларым юк. Рәхмәт сезгә. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.